Я свою вину не признаю. Всегда боролся за справедливость, за свой народ. Татар халкы буларак, башкорт халкы безнең өчен шуны ук бер туган халык, ул безнең иң якын туганыбыз. Ermeniler kaytalap üzerinin iline, Karahanı Gülü'nün iline, Uluslar Kitalar Rizan'a, Tatarlar Tataristan'a, bir küzüp gidermeyimiz. Bizim başka sikte üyümüz yok. Башкортстан Республикасында үшінші дәүләт теле татар теле мага әлбәттә риза түгелмен, чөнки безнең Башкортстанда безнең конституция бар, монда ике дәүләт теле, ул башкорт һәм рус теле инде. Икеһе бер тигеп рәвештә эш алып барырга тиеш. Ләкин безнең шул башкорт телен дә дәүләт теле буларак кәмитәләр яткан. Әмма üçüncüsü Tatar telin ketdi Башкортстанга бұл башка аймаклар хәл. Баймакта шыққан вакыйгалардан соң шундай бер сорау туа. Ни өчен соң татарлар башкорт халкын яклап чыкмады? Бу миңа калса яхшы һәм бик тә нигезле сорау. Әмма дә ләкин аның асылында ниндер сәяси үпкә ята мөгаен. Һәм дәген бу сәяси үпкә, бу сәяси низак безгә берләшергә, бергә көрәш алып барырга мөмкинлек бирми күрәсең. Димәк, аны без атлап чыгарга тиешбез. Чөнки душманыбыз бер, проблемаларыбыз бер, тел, җумһурият, дин, милләтебез өчен алып барылган көрәш вакытында бергә эшләргә кирәк.